Сәлем, дуслар! Сіз оймақ тапшырын қарайсыз. Һәм бүгін біз 95-ші лицейда қонақта. Әйдәгіз командалар белән танышып кетейік. Сезнең командагызның исеме? Батыррак! Шәп. Сезнеке қызлар? Йылдыз! Батырлар һәм Йылдыз командалары бүгін көч сынашачак. Әйдәгіз беренче турга күчик. Дуслар, біз беренче турга күчтек һәм хәзер кагыйдәләрне аңлатып китәбез. Әлеге уенда һәрбер катнашучыга 5 туп бирелә һәм алар 2 кыршауга да керергә тиешләр. Башта батырлар командасы башлый. Егетләр әзерме? Алайса башлагыз. Әйдәгез. Ие. Юк, өскәрәк җибәрдең. Дәвам ит. Хәзер инде Садасын Оскар. алмый. О, берсе бар, шәп. Әфәрин. Әйдә тагын. Тагын 2 туп. Тагын 2 туп. Тагын ие. Аха. Киләсе катнашучы. Икенче мөмкинлек. Шәк кенә. Әйдә тагын. Тырышып кара әле, тагын 2 мөмкинлегем бар. Шәп. Әфәрин. О, әйбәт. Әлеге батырлар командасының исәбе 3. О, әйбәт. Карале бу аңлады бугай ничек ыргытырга кирәк икәнлеген. Ие булдыра. Монсы да санала. Булдымы? 5 тапкыр булды бугаймы? Миңа калса булды әйе. Димәк, батырлар командасы 7 тапкыр ләкте. Ә без Йылдыз командасына күчәбез. Йылдыз командасы дәвам итә. Бераз аскарак ыргыт. Юк, аның кадәр үк түгел. Иде тырышып кара. О, шәп. Әйдә дәвам итик. О, Әфәрин. Әйдә әле. Һәм соңгы мөмкинлек. бер шимайда тагын бер катнашучының мөмкинлеге бар. Шуңа күрә дәвам итәбез. Әфәрин. Булдырасың. Шәп. Йылдыз командасы 6 тапкыр кертте. Димәк, әлеге нәтиҗәләр буенча егетләр командасы җиңүчеләр, котлыйм сезне. Әфәрин егетләр. Ә без икенче турга күчәбез. Дуслар, без икенче турга күчәбез. Хәзер команданың катнашучылары 10 тупны берешәрләп сары кыршаудан зәңгәр кыршауга күчерергә тиеш булалар. Кайсы команда тизрәк эшли ала, шул җиңүче. Әлеге уен вакытка. Командалар, сез әзерме? Кызлар әзерме? Шәп, әйдәгез, вакытны кабыздым. Киттек. Урынына кертирсең, яме? Тупны кыршауда сакларга кирәк. Шәп. Инде 4-нче туп күчеп бара. Ой. Кертә алмасаң, туплар саналмый. Әйдә, мин якынрак куйым әле кыршауны. Тупларны үзең куерсың, яме кыршауга? Булай. Әйдә, соңгы туп калып бара.
Буларын да кертергә кирәк. Юк, керт тизрәк, вакытыгыз бара. Девам итәбез. Девам итәбез. Әйдә, башла. Вакыт бара. Дүртенче туп. Әйдә, ибәт барасың. Ой, Тубыңны куып тотырсың. Соңгы туп һәм тигезен дә кыршауга керде. әйдә. Әйдә Девам тизрәк. итәбез. Вакытыгыз бара бит. Син борчылма. Сезнең әле вакытыгыз бетмәде бит. Соңгы уенчы бик тиз башлады әле. Инде 3 көннән топ калып бара сары кыршауда. Иң башыннан ук инде әлеге уйны яратам дигән иде. Һәм соңгы туп. Туктат. Кызларның нәтиҗәсе 2 минутта 49 секунд. Хәзер әйдәгез, батырлар командасына күчик. Егетләр командасына күчәбез. Вакытны кабызасың, Амелия? Ишул. Оныттым вакыт турында. Ишул вакыт турында оныткан, егетләр, сез әзерме? 1, 2, 3 киттек. Киттек, әйдә. Тиз генә. Булай тиз йөгереп, йыгылма. Юк, кабаланма. Кагыйдәләр турында да онытырга ярамый. Бик кызыкканлы син нимә? Әйдә, бераз. Аннары ни эмоционалмыймысың син пычрагыштаннарың өчен? Соңгы 2 тубың калды. Әйдә. Соңгы көчләреңне. Соңгы тупны. Әйдә бүтүн. Йөгер, Син вакыт турында онытма. йөгер. Әле башка. Девам итәбез. Әйе, башла. Ары беттең име син? Так, шәп барасың. Соңгы 3 туп калып бара. Әкрен. Бүтүнесе дә куелса, аннары җыясың була бит. Һәм соңгы туп. Әйдә, тизлекне югалтма. Аннары ял итерсең. Девам итәбез. Уларның тактикасы, кызлар. Әйдә, тизлекне югалтма. Эй, тубың. Әйдә. Тиз. Юк, ярдәм итәргә ярамый, тимә. Үзе. Һәм соңгы туп. Тизрәк. Афәрин. Вакытны туктаттым. 2 минутта 35 секунд. Димәк, әлеге турда батырлар командасы җиңделәр. Кытлыйм сезне.
Biz 3-нче турга күчәбез. Üçüncü tur минем иң яраткан уеным. Әлеге турда сикергеч белән, хәзер инде мин түгел, Әнвәр, лайтып түгәрәк ясый, балалар сикергә тиеш булачак. Кагыйдәләр аңлашылды дип уйлыйм. Әйдәгез башлыйк. Әнвәр, аңлашлар. Опа, ләктең, әйдә яныма кил. Кил яныма. Әйдәгез. Түгәрәк ясагыз, кызлар, малайлар. Кил мондарак, кил нәмдә бас. Име? Айора, алайса, әйдәгез нәмдарак килсен, нәмдарак кил. Әйе. Син урыныңда бас тур, нәмдә. Опа, ләктең, кил яныма. О, әйдә, син нәмдә бас. Кил монда, син нәмдә бас, нәмдә. Әйе. Так, ике төрле командадан калдылар катнашчылар. Лекте? Аха, ярар, димәк, әлеге турда Йолдыз командасы җиңүчеләр, кызлар, котлыйм сезне. Без инде соңгы турга күчәбез. Дуслар, biz 4-нче турны башлап җибәрәбез. Хәзер музыка кабызылачак һәм катнашучылар зал буенча йөгереп йөри башлыйлар. Аннары музыканы туктаткач, катнашучылар үзләренә берешәр кегле алалар. Кайсы катнашучыга кегле җитми кала, шул уеннан чыга. Һәм азакта кайсы катнашучы кала, шул команда җиңүче булып саналачак. Кызлар, малайлар, сез инде әзер дип уйлыйм. Әйдәгез башлыйк. 1, 2, 3. Йөгерәбез. Киттек. Кеглеләр бөтен зал буенча урнашкан, шуңа күрә түгәрәк буенча гына йөгермәгез. Кегле тигендә бар, менә монда бар. Теге кеглен алмадылар. Кызык булды әле бу хәл, кызык булды, дуслар. Кем кеглесез калды? Син кеглені. Син кеглесез калдың, име? Нишләп алмадың кеглені? Бер кеглені миңа бирегез дә, дәвам итәбез. Уенны дәвам итәбез. Йөгерәбез. Аха, әйдәгез дәвам итик. Бер кеглені бирше миңа. Ботырлар командасынан бер генә катнашчы калды. Без дәвам итәбез. Йөгерәбез. Йөгер. Аха. Син. Әйдәгез тагын бер кеглені бирше миңа. Аха, димәк, хәзер безнең бер генә кегле калачак. Һәр бер командадан берешәр катнашучы калды. Дуслар, инде җаната башладылар. Сез дә йөгерә башлый аласыз. Oho! Buldu, seni aldın.
Демәк, әлеге турда батырлар командасы җиңүчеләр булды. Котлыйм сезне. Ә хәзер инде нәтиҗәләр ясыйк. Дуслар, бүгенге уймак тапшыруында батырлар командасы җиңүчеләр, котлыйм сезне. Әфәрин егетләр. Кызлар, сез моңсуланмагыз, барлык җиңүләр әле алда. Бүгенге тапшырыбыз тәмам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.